Хәерле көн, дуслар. Бүген фронтовик шагыйрь Фатих Кәримнең туган көне. Шушы майдан мин бүген Милли музейга килдем. Монда зур матур чара уза. Күрсәтәсем килә фронтовик шагыйрь Фатих Кәримнең шинелен. Ул әлеге шинелендә һәм итекләрне киеп, Бөек Ватан сугышында Калининград җирендә сугыша һәм шунда һәлак була. Кызганычка каршы шагыйрьгә багышланган башка экспонатлар бик юк. Менә монда картина. Поэт Фатих Кәрим. Последнее письмо с фронта. Художник Скабиев. Bugün Fatih Kerim'nin tuğan günü 9. yanvar. 116 yıl ilik ul dünyaya avaz girgen. Mene biz şuşa kadar vakit uzgandan soň 116 yıldan soň Respublikamızın tüp muzeyi Milli Muzeyga onun isteligin hürmet iterge jyýandyk. Sebebi nerse, çünkü ul üz şurunda yanıp yaşagan, güreşken hem halkımızga batır ruhlu, fidakar bulurga ündegen eserler yazgan hem soğuş tamamlanısı yılına batırlarca helak olan. Партизан ходына. Туғай ортасында түгәрәк күл, түгәрәк тулған ой кебек. Күлнең ортасында ялгызы кыш, уйга талган зөһрә кыз кебек. Тош булып тош башын сузган судан, тошның да баргыя йөрәге. Ул гасырлар буе яшәсә дә, сөйли белмәс ләкин күргәнен. Үзем сөйлим, җырга салып сөйлим, яшен булып янсын сүзләрем. Яшен утын тотып күзәт иптәш, балам каны тамган эзләрне. Bik köp eserler yazgan. Buna 100'den artık şiir dedik. 8 poema, 3 ballada, 2 povest, bir drama eseri. Eli anın hatları köpme. Özünün cemaati Kadriye'ye yazgan, hizmetteşlerine yazgan. Dürüstün etkende bu hatlar özü bir zor icat. Anın kızı Leyla Hanım bilen Mena bundan birinci yıl edik. Kaliningrad ülkesinde olurga turu kildi. Biz anın ölgen şiirinde bulduk. Can birgen jirde bulduk. Ana rahmet bu tüveknin kişilerine bik zorlular Fatih Kerim'i. Onun ismindeki en zor Üzek uram Bagratiyonus şehrinde Fatih Kerim uramı. Onun kabri 3000'lep soğuşçı kumulgen ziratının en türünde hem yazıp koyulgan. Biri de Tatar şairi Fatih Kerim jirlendi diye aytılıyor. Вот письма такие ведь были. Вот в конце войны были такие письма. Простой тетрадный листочек, сложенный просто вот таким вот фантиком. Адрес и обратный адрес. Здесь масса печатей, штамп цензуры военной, просмотрен военной цензурой. Какие письма он маме писал, как он, каждое письмо начиналось ее «Кузнурам кадриям, кузнурларам козларам». Каждое письмо. И заканчивалось оно
күзләрен үбеп Фатыхам. Целую твои глаза, твой Фатых. И вы знаете, когда я вот уже более глубоко стала интересоваться, какой же все-таки мой был папа, и я вот все эти годы его восстанавливала для себя. И в этом, конечно, помогли мне дневники мамы и эти письма. Я понимаю, какая это была личность, какой он был поэт. Он родился поэтому, он не мог не писать. Вот эта жажда все узнать и литературный голод заставляли его все новые и новые произведения создавать. И он написал: «Кадрия, не волнуйся, я когда вернусь, я обязательно такие произведения напишу, что ты сможешь гордиться мною». Но этим планам не суждено было осуществиться. Их у нас отняла война. Когда я читаю стихи папы «Вот одна дома», я заливаюсь слезами. Посвящено ли это маме? Посвящено ли это нам? У него ведь есть стихотворение, посвященное мне, посвященное Аде. Вот Кубаляк, который Анна Ахматова перевела тоже, да? Я заливаюсь слезами. Настолько пронзительны они для меня. Настолько они мне близки. Возможно, ранние его, конечно, стихи, может быть, они были несовершенны и все. Но вот главное его вот такой вот поэтический дар, он, конечно, проявился вот в годы войны в экстремальных условиях. У него ведь не было никаких условий для творчества. У него не было абсолютно никаких условий. Все, что он создавал, он писал ночами, переписывал там свои записки разведчика или пьесу он писал тоже ночами на кирзовом сапоге или на прикладе автомата, или на подоконнике в больничной палате, когда он лежал раненый в госпиталях. Аның 1942 елда Казанга яраланып кайткач, менә 36-нчы мәктәп ул бүген көндә, шул мәктәптә госпиталь була, шунда дәваланганда язган шигырен укыдым. Канлы башын салып пулеметка, үлде иптәш. Үләр алдыннан ялкынлы күз карашы белән чакырып алды мине янына. Кулларында аның минем кулны сыйпап, булай диде ул: «Башым имә иптәш, әгәр минем тыныч үлүемне теләсәң. 50 фашист исән йөрер иде, мин бирегә килеп үлмәсәм». Менә никадәр көчле шигырь. Ул үзенең үлемен дә күргән дигәндәй, бу сугыш мәхшәрләре эчендә һәлак булуын күздә тоткан, менә үлеменең мәгънәсен шушы шигырьдә ачып биргән. Менә мондый шагыйрьне ничек искә алмыйсың да, ничек хөрмәт итмисең? Фатих Кәрим безнең халкыбызның горурлыгы. Benim bildiğimce April ayında o heykel bulacak. Belki Civun'un jubileyi günlerinde o heykeline başvurulacak.
ул һәйкәл Фатих Кәримгә. Фронтовик шагыйрьләр, язучылар бик күп. Твардовскийлар, Исаковскийлар һәм башка безнең Татарстанның бик күп шагыйрьләре фронтта катнашкан. Алар штатларда эшләгәннәр, фронт газетларында эшләгәннәр. Фатих Кәрим сугышка китүнең беренче көннән алып, соңгы көненәчә фронтның алгы сызыгында булган. Алгының да алдында булган, чөнки ул сапер булган. Иң алдан саперлар атакага җыенган, һөҗүмгә җыенган сугышчыларга юл ачалар. Аннан соң гына һөҗүм башлана. Менә шушындый авыр эшне, сугыш эшен Фатих Кәрим үлгәнчә дәвам итә. Төп эше аның әлбәттә автомат түгел, каләм була. Фатих Кәрим кебек икенче бөтен дөнья сугышы вакытында, Бөек Ватан сугышы вакытында күп һәм нәтиҗәле иҗат иткән шагыйрьне мин белмим. Бәлки, бу хат соңгы хатым булыр. Иң дәһшәтле утка керәмен. Шулай була калса, кояшны да бүген соңгы тапкыр күрәмен. Мин сугышка керсәм, дошманымның йөрәгенә төзәп атамын. Үзем үлсәм, балаларым кала, минем гомерем булып ватаным. Кала дөнья, кала бар матурлык, ул чәчәкләр кала болында. Чәчәкләргә төренеп, эзем кала, җырым кала үткән юлымда. Быел шушындый карлы юеш, шундый шомлы гына күргән көндә дә Миславский урамындагы Карелев янында шундый илһамлы, шундый кызыклы һәм күп санлы кешеләрне күреп, гаҗәпләндем һәм шатландым. Бу бүгенге чараларны оештыручыга кешеләргә бик зур рәхмәт, бик шатландым.